İsənmisiz? Bütün dünyaga sivilip yaşauşu hürmetli Tatar, Başkırt hem başka millet halkları. Men Minhaj Fəsləm Nurtdinullah. Sizning barıгызны da Яңа ел бәйрәме белән ихлас күңелемнән тәбрик итәм. Сезгә киләчәк тормышыгызда яңа уңышлар, шикләнмәгән бәхет куанычлар, хрущтай ныклы сәламәтлек, жан тынычлыгы, гаилә бәхете һәм озын гомерләр телим. Яңа елны күтәренке кәеф, матур хыяллар һәм матур өметләр белән каршылыйк. Яңа ел барыбыз өчен дә тагын да уңышлы, тагын да әһәмиятле вакыйгалар елына әйләнсен. Яңа елда сезгә һәм якыннарыгызга исәнлек, саулык, күңел җылысы, яхшы кәеф, тынычлык, казанышлар һәм бәхет телим. Насип булсын барлык халыкларыбызга да дөньялар тыныч булып, имин еллар табынында җир итмәгән иңгә терәп исәргә. Яңа елда иң изге теләкләрегез тормышка ашсын һәм инде яңа ел барыбыз өчен дә яңадан яңа уңышлар алып килсен. Киләчәктә дә бер-беребезгә ныклы терәк булып, бер-беребезгә таяныч булып, бер-беребезне аңлап һәм санлап, бер-беребезгә юл куеп, тормышның мәшәкате тоелмаслык итеп, кичкенә генә нәрсәгә дә шатлана белеп, ям таба булып, кайгы хәсрәтсез, мул тормышта яшәргә насип булсын. Хәзер мин уйнаган шушы ки барлык халыкларга да минем музыкаль сәламем булып яңгырасын. Татар халык ки идилләре, күлләре.